Хайырлы иртә, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, ниһаять, озын-озак яллардан соң сезне сагынып, күтәренке кәеф теләп, туры эфирда кабат мин, Чулпан Әмири сәламлим. Ә хәзер бүгенге чыгарылышның төп темаларына күчәбез. Ремонттан соң мәктәптә музыка тагында көчлерәк яңгырый. Буа шәһәрендә капиталь төзекләндерүдән соң сәнгать мәктәбе ачылды. Сәнәгать масштабында яшелчә үстерү белән шөгыльләнүчеләрнең мактанырлык уңышлары республика хуҗалыкларында яшелчәләрне җыю бара. Республикада 45 метр озынлыктагы зур алма бәлеше төшереп рекорд куелды. Туган авылын кунакларын яраткан милли ризыкларның зурлыгы һәм саны белән гаҗәпләндерүе дәвам итә. Бүгенге көннән Татарстанда коронавирустан вакцина ясауга кирештеләр. Препаратның беренче партиясы кайтарылды инде, шул ук Спутник V вакцинасын борын аша кертәләр. Белгечләр ике прививка арасында билгеле вакыт аралыгын сакларга киңәш итә, ягъни 3 атна узарга тиеш. Исегезгә төшерәбез, Татарстан коронавирустан вакцина ясатуга кирешкән беренче 5 төбәкнең берсе булды. 1 октябрьгә кадәр дарулар яки акча өчен социаль пакет сайларга мөмкин. Бу хакта республиканың сәламәтлек саклау министры урынбасары Фәридә Яркаева хәбәр итте. Шулай ук сәламәтлек саклау министрлыгында компенсация суммасының аена 1000 сумнан аз гына артык булуын билгеләп үттеләр. Әмма социаль пакетны сайлаган чиракта әлеге программа буенча бүлеп бирелә торган дарулар берничә тапкыр кыйммәткә төшәргә мөмкин. Кирәкле медикаментлар җыелмасы өчен акча федераль бюджеттан түләнә. Сайлап алу мөмкинлеге елга бер генә мәртәбә бирелә. Башка темаларга. Россиядә һәм дөньяның күп кенә илләрендә җиңү диктанты узды. Халыкара тарихи акция Бик Ватан сугышы темасына багышлана. Һәм инде 4 ел Бердәм Россия федераль партиясе проекты кысаларында тарихи хәтер гамәлгә ашырыла. Төп максатлар Бик Ватан сугышы тарихын белү һәм яшьләрне патриотик тәрбияләү. Татарстанлылар 167 мәйданчыкта диктант язды. Үзәк мәйданчык гадәттәгечә Бик Ватан сугышы музей мемориалында үтте. Катнашучыларны Бердәм Россия Татарстан бүлекчәсе секретаре Фәрит Мөхәммәтшин сәламләде. Ачык мәйданчыклар эшчәнлегеннән тыш җиңү диктантын республикабызда 16 мәйданчыкта яздылар. Катнашучылар хезмәттәге батырлык предприятиесе исеменә лаек булган завод хезмәткәрләре, шулай ук халыкара акциягә Росгвардия хезмәткәрләре дә кушылды. Нам важно то, что проникает в душу людей, которые приходят добровольно и вспоминают подвиги наших отцов и дедов, нашей страны в этой чудовищной войне. В сегодняшних условиях глава нашего государства Владимир Владимирович Путин, принимая решение о специальной военной операции, как раз принимает превентивные меры для того, чтобы больше кровопролития не было, больше смертей не было. Остановить этот чудовищный варварский ход, который произошел на территории бывшего Советского Союза, нашей страны. Бүген Казанда Татарстанның халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Роберт Миңнуллинга истәлек тактасы куела. Тантаналы чара бүген иртәнге сәгать 10-да Толстой урамы 16-нчы ай йортында була. Әлеге чарада Татарстанның дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшинның да катнашуы көтелә. Буа шәһәрендә капиталь төзекләндерүдән соң сәнгать мәктәбе ачылды. Биредә балаларга музыка, нәфис сәнгать, хореография юнәлешләрен өстәмә белем бирелә. Сәнгать мәктәбендәге уңайлыкларны хәбәрче бездә күреп кайтты. Ремонттан соң мәктәптә музыка тагында кешеләр яңгырый башлады. Яңа уку елын балалар яңартылган бинада каршылады. Нравится все, хочется сюда вернуться. Һәр уку кабинетында сыйфатлы акустика мөмкинлекләре бар. Балалар бер-берсенә кымшаламыйча чыгышларга яхшы итеп әзерләнә ала. Сәнгать мәктәбендә 370 бала шөгыльләнә. Аларның һәркайсы абруйлы конкурслар призеры яки лауреаты. Прошли ремонтные работы во всех классах и кабинетах. Барлык классларда һәм кабинетларда, барлык дисциплиналарда, графика залларында, гомуми бүлек дисциплиналарында, фортепиано залларында ремонт эшләре үткәрелде. Яңа җиһаз сатып алынды. Мәктәпне 40 ел чамасы элек төзегәннәр. Бу беренче капиталь ремонт. Беренче катта элек бакча булган. Хәзер исә бина тулысынча артистлар кулында. Бу бик заманча, тиешле уен кораллары белән җиһазландырылган бина. Балаларга иҗат белән шөгыльләнү өчен барлык мөмкинлекләр дә тудырылды. Районыбыздан яңа иҗат кешеләре үсеп чыгар дип ышанабыз. Тиздән сәнгать мәктәбендә төзекләндерү эшләре тулысынча тәмамлана. Тагын яңа җиһазлар урнаштырасы, уен кораллары аласы калган. Укучылар өчен музыка өлкәсендә уку елы уңышлы башланды.
Фәнис Мөхәммәтов, Карина Петрова, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары, Буа районы. Бүтін Россияда мәгариф акциясы башланды. Аны білім жәмғияты үткәрә. Бу акцияның мақсаты конструктив сөйләшү, фикер алышу һәм тәҗрибә уртаклашу өчен шартлар тудыру. Быел акцияда студентлар да актив катнаша. Очрашулар төрлечә осталык дәресләре, спикерлар белән аралашу форматларында уза. Росприроднадзор оешмасының Идел Чулман төбәкләре идарәсе җитәкчесе Фаяз Шакиров экология дәресен үткәрде. Ул Чистай муниципаль районының 1-нче гимназиясында узды. Мәгариф темасын дәвам итәбез. Мәктәп укучылары өчен сентябрь һәм октябрь айларында яңа ачык дәресләр сериясы старт ала. Беренче дәрес инде 8 сентябрьдә узачак. Әлеге дәресләр Россия Федерациясының дәүләт һәм милли бәйрәмнәренә, истәлекле даталарга һәм Россия тарихы һәм мәдәнияте вакыйгаларына багышлана. Яңа уку елында мәктәп укучылары өчен үткәрелә торган беренче 3 дәреснең темалары инде билгеле. Проектка 6-нчы сыйныфтан алып 11-нче сыйныф укучылары да кушылыр дип көтелә. Дәресләр мәгариф ил күләм проекты кысаларында үткәрелә. Торак коммуналь хезмәтләр өчен бурычларны бетерү. Россиянең төзелеш министрлыгында ил халкына шундый тәкъдим белән чыктылар. Ләкин бу коммуналь хезмәтләр өчен җитди сәбәп нәтиҗәсендә түли алмаучыларына файдалана ала. Тулырак алдагы язмада. Сәбәпләр төрле булырга мөмкин. Беренчедән, ташламалардан якын туганнары вафат булган яки стационар шартларда дәваланган кешеләр файдалана ала. Моның өчен алар билгеле бер вакытта фатирда яшәмәүләре, коммуналь хезмәтләрдән файдаланмаулары турында тиешле органнарга белешмә тапшырырга тиеш. Есть люди, кто и месяцами, допустим, не проживает. Без төрле сәбәпләр китергән кешеләр белән очрашабыз. Гражданнар безгә килеп, фатирда яшәмәүләрен яки хастаханәдә дәвалануларын әйтеп мөрәҗәгать итәләр. Фатирларында айлар буена яшәмәгән кешеләр очрый. Бу вакыт эчендә аларның әҗәтләре җыелып тора. Кайберәүләр акчаларын дәвалау өчен даруларга тота. Милек ияләре фатирга коммуналь түләүләрнең бер өлешен генә дә түли ала. Моның өчен идарәче компанияга исәп-хисап саннарын бирергә тиешләр. Илнең төзелеш министрлыгы тәкъдим иткән проектның ничек эшләячәген әлегә төгәл игълан итмәделәр. Ләкин схема бер үк булыр дип фаразлыйлар. Я так понимаю, что нужно... Бу очракта мин аңлыйм. Коммуналь хезмәтләр күрсәтелмәгән расларга кирәк була. Ни өчен милекче бу вакыт эчендә бурычын түли алмаган, вакытында исәп-хисап ясамаган. Булар исәпкә алынырга тиеш. Бурычларны түләүдән тыш министрлык башка ярдәм чараларын да әзерләгән. Авыр хәлдә калучыларга субсидиялар түләүне дәвам итү. Хәзер исә түләнмәгән счетлар булганда бурычлы кешеләрне түләүдән мәхрүм итәләр. Документ проектын хөкүмәткә кирәкле процедуралар тәмамлаганнан соң кертергә планлаштыралар. Ойзля Батырханова, Татарстан яңалыклары. Татарстан мәдәният министрлыгында яңа проектларга багышланган матбугат конференциясе узды. Алар Опас Тәтеш Буа мәдәни дуга халыкара сәнгать фестивале, Буа Талиясе 6-нчы театр лабораториясе, мәдәни дуслар Опас Тәтеш Буа проектлары. Быел фестивальгә билгеләнгән төп юнәлешләр театр, әдәбият, сынлы сәнгать, фольклор, китап күргәзмәләре, шәй һәм бал ярминкәсе юнәлешләре, шулай ук галим, дин белгече Нургали Хәсәновның туына 170 ел тулу уңаеннан халыкара фәнни-гамәли конференцияда үткәрү каралган. Проект барышында 13 театр коллективы спектакльләр күрсәтә. Программасы ашык һавада, шулук паркта үзенең беренче тапкыр үткәрә шушындый форматта. Сентябрьдә Казан Кремле музей тыюлыгында бушлай инклюзив программалар уза. Сәламәтлекләре шикле кешеләр өчен экскурсиялар, аудио һәм видео гидлар әзерләделәр. Алдагы экскурсиялар 17 һәм 21 сентябрьдә узар дип көтелә. Туры эфирда Татарстан яңалыклары, без дәвам итәбез. Татарстан халкына икътисад мәсьәләләре буенча түләүсез юридик ярдәм алу мөмкинлеге бар. 8 сентябрьдә Роспотребнадзор идарәсенең барлык бүлекләрендә эшмәкәрләр өчен бердәм ачык ишекләр көне үткәрелә. Анда катнашу өчен экраннарда күрсәтелгән телефон аша язылырга була. Искәртеп узабыз, ачык ишекләр көнендә катнашучыларның үзләре белән ковидтан саклану чаралары, аерым алганда битлекләр булырга тиеш. Сәнәгать масштабында яшелчә үстерү белән шөгыльләнүчеләрнең мактанырлык уңышлары бар. Республика хуҗалыкларында хәзер яшелчәләрне җыю бара. Көзге авыл хуҗалыгы ярминкәләре республикада тагын бер атнадан 10 сентябрьдә башлана. Кырдагы башаклар Татарстанның алтын уңышы. Бу ел икмәккә бай. Нурлат һәм Әтнә районнарында урып җыю төгәлләнгән инде. Тагын күп кенә районнарда күрсәткечләр 99%-ка якынлашкан.
Арский район самый крупный район в республике. Орша районы республикада иң зур район. 57 мең гектар чамасы бөртеклеләр. 85%-тан артыгы җыелган. 7 мең гектардан аз гына күбрәк бөртеклеләр кала. Һава торышы булса, урып җыюны 3 көн эчендә тамамларбыз дип ышанам. Кырларда игенчеләр хәзер тәүлек буе эшли. Икенче икмәк бәрәңгене җыюда башланды. 1 минутны да әрәм итмәс өчен аяз көннәрдә барлык техникада туп-туры басуга юл тота. Барлык яшелчәләр сугару астында: кәбестә, кишер һәм чөгендер. Вот такой вот в этом году у нас урожай. Арча районында гектардан уртача 500 центнерга якын уңыш җыялар. Сатучылар яңа уңышны көтә. Тулаем республика буенча яшелчәләр белән дә, бөртекле культуралар белән дә җитешсезлекләр юк. Картофель на площади 4700 гектаров. Бәрәңге 4700 гектар мәйданда. Яшелчәләр 2000 гектардан артык. Бу эш бүген үк планлы рәвештә башланган. Шулай ук республика урып җыюны төгәүләүгә таба бара. Бу Татарстан авыл хуҗалыгы фәнни тикшеренү институтының тәҗрибә кырлары нәкъ менә монда Надираның яңа сорты үсә. Тышкы кыяфәте белән ул башкалардан берни белән дә аерылмый. Әмма башакны кулга тотып аны усаң, шәмәхә бөртекләр күренә башлый. Нәкъ менә алар бу сортның файдалы һәм уникаль икәнлеген аңлата. Татарстанда шәмәхә бодайны галимнәр генә түгел, берничә район фермерлары да үстерә һәм алар арасында Рафис Аксаков та бар. Она довольно неприхотливая. Ул шактый талымсыз, яхшы уңыш бирә һәм корылыкка да түзем. Узган ел корылык булды һәм күп кенә культуралар зур уңыш бирмәде. Ә шәмәхә бодайдан 30 центнер уңыш җыйдык. Шул ук вакытта республикада оригиналь элиталы орлыклар чәчүлекләре авыл хуҗалыгы мәйданнарының 40%-ын алып тора. Республика нацелена на то, чтобы... Республика үз вакытында сорт яңартуга, яңа сортлар ясауда юнәлдерелгән. Әлбәттә, без бөртеклеләр потенциалы өстендә эшлибез. Бу яңа перспектив сортлар кертүгә китерә һәм тулаем алганда уңышны арттыра. Белгечләр быел Татарстанда икмәк уңышын 5 миллион тоннадан артык булыр дип фаразлый. Бәрәңге, кишер, чөгендер, суган, сарымсак һәм башка яшелчә, җиләк җимешләрдә җитәрлек була. Шулай ук беренче сатып алулар Агропромпаркта бакчачыларның шимбә ярминкәсендә була. Продукция вам нравится? Да, конечно, безусловно. Чего вам нравится? То, что, во-первых, цены демократичны довольно, огромный выбор и свежие продукты. 10 сентябрьдән көзге ярминкәләр башлана һәм тиздән бөртеклеләрне җыюны, аннары көзге культуралар чәчүне төгәлләү көтелә. Алия Галиуллина, Инна Данилова, Ринат Сахибгараев, Илдар Галиуддинов, Татарстан яңалыклары. Горький һәм Шаляпин музейында 2019 елдан Россия авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан теркәлгән татар ат тукымына багышланган татар аргамагы дип исемләнгән күргәзмә ачылды. Бирдә халык игътибарына барлыгы 50гә якын эш тәкъдим ителде. Аларга атлар, колыннар сурәтләнгән. Проектта Татарстанның һәм Россиянең күп кенә төбәкләреннән 40-ка якын рәссамы да катнашты. Атлар фышкыра, атлар кешли, дога тавышлар ишетелә бүген монда. Бүген гомумән монда аерым рух, татар рухы, ират рухы, чөнки ират ул ат белән бәйле. Монда атның хатта теге тирләгән, теге тирләре дә сизелеп тора шундый. Рәхмәт, менә халкыбыз атны яратканы күренеп тора. Шыгрым зал, инде Синаның шушы диварларындагы тәрәзәләр кебек картиналар. Алар төрле бәйгеләрне күрсәтәләр. Ат ярышларын, гомумән тирән фикерле әсәрләр белән бүген шушы диварлар тулып тора. Казан утлары журналы җәмәгатьчелеккә Рафис Корбанның Тәүбә көне китабын тәкъдим итте. Әлеге басма Казан утлары китапханәсе сериясендә чыккан 15нче китап. Рафис Корбанның яңа китабына Тәүбә көне һәм бер уч туфрак повестлар кергән. Аларда хәзерге заманда кешеләрнең рухи тормышына кагылышлы гыйбрәтле хәлләр тасвирлана. Тәүбә көне китабының мөхәррире, Казан утлары журналының җаваплы сәркәтибе Ландыш Әбүдәрова китапка исемне дә ул куйган. Шәхсән минем бу соңгы китабым инде. Ул минем 2 повестем анда. Берсе Тәүбә көне дигән һәм бер уч туфрак дигән. Икесе дә аларның багышлана. Менә анда темалар әлбәттә киң. Иң беренче тема ата белән бала, ата һәм уллар мөнәсәбәтләре. Ул бит инде теге Тургидовның аты идеясеннән килә бит инде безнең теге шундый ата һәм балалар мөнәсәбәтләре. Теге алар берсен аңламыйлар. Балалар уйлыйлар инде әтиләр дөрес эшләми дип, әтиләр уйлыйлар инде яшьләр дөрес эшләми дип. Һәм теге ахыр чиктә инде бер нигә фикергә бер нәтиҗәгә килеп, тормыш шулай дәвам итә. Республикада 45 метр озынлыктагы зур алма бәлеше пешереп рекорд куелды. Әлеге татлы бәлешне безнең хәбәрчебез дә татып карады.
Татлы ризык әле суынырга да өлгермәгән пешекчеләр иң озын алма бәлешенә рекорд кую өчен аны бер зур өстәлгә тезә. Зур чәкчәк пешергәннәрендә ишеткән идем, һәм менә бүген алма бәлеше. Сез барлык рекордларны да куерга телисез бугай. Тирә-юньгә татлы алма исе тарала, рекорд су янында куела. Бәлешнең формасын һәм урынын очраклыгына сайламаганнар. Аның озын булуы су анасының толымын символлаштыра. Бәлешне 12 сәгатькә якын әзерләгәннәр. Метр 45,5. Озынлыгы 45 метр ярым, авырлыгы 53 килограммны тәшкил итә. Без үзебез үстергән алмалардан пешердек, аларны бакчачылар үстерә. Выращиваем, у нас есть садоводы, которые растят, ухаживают. Пешекчеләр осталыкларын аш-су әзерләүдә генә түгел, хәтта милли бию дәресләре биреп тә күрсәтә. Бу комплекста рекорд беренче тапкыр гына куелмый. Ел сайын туган авылым кунакларын яраткан милли ризыкларның зурлыгы һәм саны белән гаҗәпләндерә. Рекордлар урында теркәлә, хәзер алар унау. 13:21 минута. Мы устанавливаем рекорд. Рекорд куелды. Барлык халык та өстәл янына чакырыла. Пешекчеләр баллы пирогны чак кына кисеп өлгерә. Татлы алма бәлеше кисәкләре күз ачып йомганчы юк була. Очень вкусно, согласна. Бик тәмле, шәп, искиткеч чара. Мин мондый бәйрәмдә беренче тапкыр бик шатмын. Комплекс әле тагын күп тапкырлар кунакларны милли ризыклар белән рекорд куеп гаҗәпләндерер. Алия Галиуллина, Диана Дасаева, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Республикада янгыннар чыгу куркынычы зур. 7 сентябрьгә кадәр янгыннарга каршы аерым режим саклана. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белгечләре урманнарның һәм яшел зоналарның торышын көн сайын берничә тапкыр һавадан да, җирдән дә даими күзәтеп тора. Һәм трак пунктларына профилактик кисәтү чараларын үткәрү өчен рейдларга да чыга. Әлеге тема турында тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсендә. Эфирыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе дәвам итә. Студиябыз кунагы Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министрлыгы урманны янгыннан саклау үзәге дәүләт бюджет учреждениесенең директоры Айдар Гайфуллин. Айдар әфәнде, исәнмесез? Хәерле көн. Хәерле көн, исәнмесез? Матбугатта бик еш кына Россия урманнары януы турында хәбәрләр ишетәбез. Үзебезнең җирлеккә килгәндә Татарстан урманнары ни хәлдә? Янгын очраклары теркәлдеме? 2022 елда безнең республикабызның урман җирләрендә Аллаһка шөкер янгын очраклары теркәлмәде. Үлән вакытында яшел үсеп китү, яңгырлар вакытында яу сәбәпле безнең яз гына була торган беглый лесные пожары дип әйтәбез инде, алар очраклары булмады. Әгәр дә 2021 ел статистикасына килсәк, безнең 19 урман янгыны 210 гектар җир мәйданда булып үткән иде. Хәзерге көндә ул җирдә урманны торгызу эшләре алып барыла. Гадәттә ылыслы урманнар тизрәк янгынга бирешә дип әйтәләр. Янгын очракларын булдырмау эше ничек алып барыла? Безнең ылыслы урманнар күбрәк янгынга подвержен дип әйтәбез инде. Безнең урман хуҗалыгы министрлыгында һәр лесничестволарда бар маршруты патрулирования, патрульләү маршрутлары һәм мин полосалар ясыйбыз. Противопожарный барьерлар. Иң беренче бу урманны янгыннан саклау чараларын шул ылыслы урман яннарында эшлибез. Аннары бүтән участокларда дәвам итәбез инде. Айдар әфәнде, урманнарга керүне шикләделәр. Бу нәрсә белән аңлатыла? Безнең табигатыбызда шундый эссе һава торышы булу сәбәпле безнең урман хуҗалыгы министрлыгы урманнарга кешенең керүен шикләү, гражданнарның керүен шикләү, транспортның керүен гомумән тыю инициативасы белән чыкты. Кабинетлар министрлыгында карар кабул ителде. Беренче карар безнең 8 июльдән 29 июльгә хәтлек дәвам итте. Хәзер икенче карар 8 августтан 21 көн дәвам итәчәк. Бу шикләүләр вакытында безнең урман хуҗалыгы хезмәткәрләре урманнарга керә торган юлларны шлагбаумнар белән ябалар. Патрулирование ешая, орта, кизү торулар тәүлек дәвамына озынайтыла. Янгын урынына транспорт белән кирип булмаган очракта ничек итеп янгынны туктатасыз? Андай очраклар булганы бармы? Янгын белән безнең янгыннарны карап киттек. Янгыннарның сәбәпчесе булып 90% кеше факторы тора. Кеше факторы. Бу фактордан карап алсак, безнең урманның ортасында янгын булу
мөмкин түгел дисәк тә, мөмкин инде ул табигый факторга кала бит, күбесенчә юк. И безнең республикабызның орманнары күбесенчә вежи елес. Безнең күп җирдә кирү мөмкинлеге бар. Бу нефтяник юллары, линия электр передачлар, просекалар бар, безнең квартальный урман юллары бар. Ел сайын госзадание белән безнең һәр муниципаль районда урнашкан лесничестволар, лесхозларда урман юлларын төзекләндерү һәм урман юлларын ясау планы каралган, һәм шул план буенча бик зур күләмдә булмаса да ел сайын эш барыла. Шулай да кирип тә булмаса инде безнең машиналар кире алмый торган булса, менә национальный проект ярдәмендә алынды тракторларга тагыла торган бочкалар, аларның мотопомпалары бар, тракторның вал отборы мощности белән ул суны үзенә тутырыла һәм дальше сиптерә ала. Тракторлар белән керәбез. Әгәр дә тракторларда кире алмый торган очраклар була икән инде, җыяулы кешеләр белән, ранцевый лесной агентүштләр белән халык керә. Андый очраклар безнең булмасын дип әйтик инде. Менә бу безнең күбесенчә тайга җирләрендә бер дә доступ булмаганда кабул ителә, кулланыла. Һәм күрше регионнарда дип әйтик инде самолет, авиация ярдәмендә янгынны сүндерү бар. Һәм урман сүндерүче десантниклар безнең бар инде. Бу авиалес охранларда шул хезмәткәрләр урманның янгыннарын туктату өлкәсендә эшли. Янгынның төп сәбәпчесе кеше дип әйттегез сез, әйеме, менә әлеге янгынга каршы тору чараларын бозучылар җинаять һәм инде җаваплылыкка тартылу очраклары күпме? Бар мондай очраклар. Безнең әле бу җаваплылык 8 июльдән тагында кодгыйланды. Уртача 10 тапкырга көчәйтелде административ җаваплылык. Цифрларга килеп әйтеп китсәк инде, 8 июльгә хәтлек янгыннар санитар правилаларны, противопожарный правилаларны бузган өчен 3000 сум штраф каралган булса, хәзер физик затларга 15 меңнән 20 меңгә хәтлек, вазифаи затларга 30 меңнән 50 меңгә хәтлек, юридик затларга инде 100 меңнән 400 меңгә хәтлек административ штраф каралган. Әгәр дә шушы кагыйдәләрне бузып, урманда янгын чыгып, ул янгыннар урманга зыян салса, Россия Федерациясының Җинаять кодексының 261 статьясы белән җинаять эшенә дә тартыр мөмкинлеге бар. Димәк, инде менә бу соннарны тамашачыларыбыз онытмасын иде һәм инде һәр вакыт инде сок булсыннар иде. Һәм инде барлык тамашачыларыбызга нинди теләкләр әйтер идегез? Үзебезнең булган байлыгыбызны, табигатыбызны, урманнарыбызны саклыйк. Урманнарга yol итәргә бармыйча калмыйлар инде, бары баралар. Үзебезнең арттан балачактан өйрәткән тәртипләрне искә төшереп, яңартып, шүпләрне җыеп китик үзебезнең арттан. Сүнмәгән тәмәке, пыяла калдыклары ташламыйк, үлән коры дип аны яндырмаска кирәк инде. Зур рәхмәт теләкләрегез өчен, бик зур рәхмәт бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Рекламадан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.